Balalar, үсмерләр татарча кайсы китапны яратып укый? Ой, бик авыр сорау. Чөнки татарча бик авыр алалар китапларны. Менә шуңа күрә без күргәзмә ясадык. Әзрәк булса да килеп укымаслар микән? Кайсы китапны ябырылып укыйлар инде үсмерләр? Үсмерләр ябырылып укымый татар китапларын. Урысча тыңда популяр китаплар бар. Ну, татар китапларын яманы укыштыргалыйлар. Ну, ябырылып түгел. Ябырылмыйча гына. Ябырылмыйча гына, ну, укыйлар. Кызыграк, әзрәк рәсемнәре күбрәк булганнан соң күрә менә шундый китаплар менә бар бездә. Әзрәк рәсем белән башта кызыктыралар. Аннары инде эчтәлеге дә Бәлки китапның битләре арасына 100 сумма, 50 сумма акча да тыгыргадыр. аннары булмый инде ул без бит. Андый мөмкинлекләребез юк. Юкмы? Кызганыч. Ябырылып укырлар иде. Юк, алай лучше вообще укымасыннар, алай укырга калсын. Ябырылып 50 сумга. Менә шуңа күрә күргәзмә белән кызыктырабыз без аларны. Яхшы. Әзрәк менә монда килеп укыгыз дип әйтәбез. Ярый, рәхмәт. Китаплар җитәме соң үсмерләр өчен? Җитә. Җитә. Татарлар Укучы гына юк. укучы гына. Рәхмәт.